Мен биринчи тапкыр бул эсерди окуган бек корктум бул ролдон. Бул пьеса азырда бек актуаль. Эмне биз баарыбыз да кишилер бит ушулайбы? Киши язмышы дегендей, кишинин ой фикири, кечириштери, ушул кишинин жашаткан махаббат, бит энди мәңгилик хислер. Бул спектакльде алар яралып яталар. Биринчи тапкыр мага Фарит абый аны башта окуп чык деди. Мен окуп чыккачтын мага бул эсер бик каты ошогон эди, көңүлүмдө эмнедир жылуулук хисси тууду деп айтсам ялгырсымам. Һәм инде аннары мына Ракыя ул сенин ролуң дегечтин менин эң биринчи долкунлануу һәм шул ук вакытта шатлык хислери тууду. Инде актер болгачтын бизге келейтелер иде өзүгүз ролуңузду табырга тийиш, мында биз бик төплөп разбирать иттик һәм бу шуңа күрә дә ул шундый узак эшленди һәм миңа калса бездә килеп чыкты дип әйтә алам. Менә әлеге спектакльне караганда, менә мин рәхәтләнеп бирелеп карап утырдым. Һәрберсе излекле рәвештә үзләренең персонажларын булдырган һәм анда шу хәтле һәрберсенең күз карашы астында фикерләр салынган. Бу мине нәкъ менә студент елларына, нәкъ безнең әле теге сәхнәгә аяк басканда зур фикерләр, зур багажлар белән шулай килеп чыгуыбызны хәтерләтте. Киләчәктә дә бу спектакльгә зур уңышлар теләп калам. Фестивальләрдә катнашсыннар. Безнең театрның шундый шәп продукты бар икәнен бөтен дөньяда белергә тиеш дип уйлыйм. Килеп карап, ниндидер гыйбрәт алып, уйландыра торган спектакль. Иң мөһиме бу уйландыра торган спектакль. Менә шунысы өчен шатландым.